Алдагы кытлау хатыбыз зур Чиркли авылына ыша. Үзләренең иң кадерле, яраткан әниләрен, Мөнирә Сөләйман кызы Рахмаеваны матур әниләр бәйрәме белән кытлап, иң җылы теләкләрен тормыш иптәше Наил, кызы Сара, улы Муса, кияве Рөстәм, килене Дамирә, оныклары Салават, Камилә, Султан һәм Ибрагим безнең тапшыру аркылы җиткерергә булдылар. Әниебез 1957 елда гаиләдә бары бер ялгыз бала булып дөньяга туа. Яшьли ук акыллы, тәртипле, эш сөючән кыз колхозда кадрлар бүлегендә хезмәт итә. Ул бик акыллы һәм сабыр хатын. Безнең өчен әниебездән дә кадерлерәк кеше дөньяда да юктыр. Тормыштан нинди генә авырлыкларга юлыкмыйк. Әниебез алтынга тиң булган акыллы киңәшен биреп, туры юл күрсәтә ала. Әниебез безне, ике баласын акыллы кешеләр итеп тәрбияләп үстерә алды. Энем төп йортта калып үз гаиләсе белән әти-әнием янәшәсендә яшәп килә. Аның тормыш иптәше дә бик акыллы хатын-кыз. Әти-әниемә гел ярдәм итеп, аларны хөрмәтләп, бер авыздан яшәп киләләр. Ә менә мин күрше авылда, Тат Сайман авылында яшим. Шулай ук ике баламны үстерәм. Шәфкать туташы булып хезмәт итәм. Шунлыктан бик еш кайтып йөрергә мөмкинлегем юк. Кадерле әниебез, әбекәебез, күңелдәге барлык җылы, матур сүзләр бүген әни сине зурлап яңгырасын. Теләкләрнең иң изгесен, кадерлесен килә әни бары сиңа яудырасым. Күктә кояш ничек балкып, килеп торса, син дә әни безнең өчен кояш кебек. Нурлы йөзең, җылы сүзең, күз карашың һәммә безнең яктырта бит тормыш күген. Сәламәт бул, мәңге шулай балкып яшә. Сабыр, тыйнак, уңган бул әниебез. Сине әни үрнәк итеп, илге итеп, тормышларны гелгә күмеп яшибез без. Җаның тыныч, тазалыгың ныклы булсын. Ак әбисин, саф күңелле әниебез. Кытлап сине шушы матур бәйрәм белән рәхмәт әйтеп, баш иябез, һәрберебез. Шул ук хатымны дәвам итеп, икенче әниемне дә, Мустафина Мәрьям Кәшаф кызын әлеге бәйрәмем белән кытлап китәр идем, дип яза Сара үз хатында. Кайнана дип атарга ул кешене минем телем дә әйләнми. Ул дөрестән дә минем икенче әнием була алды. Алланың рәхмәте яусын үзенә. Ул 1953 елны Зур Чиркли авылында гаиләдә 5нче бала булып дөньяга туган. Минем сыман ук Татар Сайман авылына кияүгә чыгып китә һәм әлеге авылда инде 39 ел матур гомер кичерә. Тырыш хатын-кыз буларак ул колхозда да, фабрикада да хезмәт куйган. Күпме генә авырлыклар аркылы узмаса да ул бик сабыр булып, түземлеге аркасында барысында җиңеп чыга алган. Мин эштә булганга балаларымны да караштырып тора. Алар ашаткан, караган дигән шикелле. Үзем дә кайтканда кайнар чәем табында, йөзе ачык шат килеш мине каршы ала. Ул миңа чын дустым шикелле. Тыңлый да, аңлый да, дөрес киңәшләр дә бирә. Һәр адам баласына минеке шикелле кайнаналар насыйп булсын иде. Бүген улың Рөстәм, киленең Сара, Тольятти шәһәреннән кызың Әлфия, киявең Ринат, оныкларың Салават, Султан, Юлия һәм Лилия сиңа барсы өчен дә тик рәхмәтләр укып түбән генә баш иябез. Синсең әллә изге фәрештәме, әллә инде тылсым иясе, йөрәк җылың өчен рәхмәт әйтеп, килә бүген башны иясе. Гаиләбез ныклы булсын өчен, синең җылы, синең наз кирәк. Синдә генә, бары синдә генә, барсын сыйдыручы зур йөрәк. Рәхмәт сиңа, гомер буе безне сакладың син һәрбер ялгыштан. Синең өчен ныклы саулык, бәхет сорыйбыз без һәр көн Алладан. Мөнирә Сөләймановна һәм Мәрьям Кәшафовна, бәйрәмегез котлы булсын. Балалар мәхәббәтенә уралып, алда да гомер кичерегез. Ә әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Ürettik bezini yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da Күткәрә белдең
tökülür Şeştenigin nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Enikeysin anın rahmet Şeştenigin nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Enikeysin anın rahmet Yaşadın gel bizinin işin Uylarında gel bala Senin kebek merhametli Olsa iyiydi her ana Şeştenige nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Enikeysin anın rahmet Enkeler kızını iskenderşirip otururuz. Belki koçkaç kaldıratırsız. Üç tiraji verseniz de artık olmaz. Her vakitte yeneşede Yaşasan iyiydi şulay Uzun hünür bir seydi Kulkesin Xuday Şeştenigi nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Enikeysin anın rahmet Şeştenigi nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Enikeysin anın rahmet Barısı işin Enikeysin anın rahmet